Здравствуйте! В эфире Тулпар ТВ и Илишевские новости. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Тулпар ТВ каналында Илеш телерадиокомпаниясе сезне сәламли. Студияда Алина Хадимуллина. Бүген безнең тапшыруда. Илеш авыл хуҗалыгы кооперативы базасында агросәнәгать комплексы җитәкчеләре һәм белгечләре катнашлыгында киңәшмә үтеп, анда терлекчелек тармагындагы 3 айлык эш нәтиҗәләре тикшерелде. Язгы кыр эшләре старт алды. Районда 2 хуҗалык, күпьеллык һәм уҗым культураларын тукландыру эшен башлап җибәрде. 6 апрель бөтен республика халкын гомум экологик өмә берләштерде. Илешлеләр дә әлеге акцияга актив кушылып, зур күләмдә җыештыру, тазарту эшләрен башкарып чыкты. 7 апрель бөтен дөнья сәламәтлек көне уңаеннан 1 сонлы спорт мәктәбе базасында пенсионерлар өчен кызыклы һәм файдалы акция, яшь гимнастлар өчен чираттагы ярыш үткәрелде. Шулай ук чын күңелдән музыкаль котлаулар тапшыру, реклама һәм белдерүләр эфирда үз урынын алыр. Безнең белән калыгыз. Шушы көннәрдә Илеш кооперативы базасында районның агросәнәгать комплексы җитәкчеләре, зоотехниклары, ветеринария табиблары, малларны ясалма орлыкландыру техниклары, крестьян фермер хуҗалыгы җитәкчеләре һәм район авыл хуҗалыгы идарәсе белгечләре катнашлыгында оператив киңәшмә узды. Анда терлекчелек тармагының 3 айлык эшенә йомгак ясалды һәм башка көнүзәк мәсьәләләр уртага салынып тикшерелде. Тәүдә киңәшмәдә катнашучылар хуҗалыкның товарлыклы сөтчелек фермасы территориясенә җыелды. Биредә кооператив рәисе Рәмил Нуриев ферма эшчәнлеге белән якыннан таныштырды. Шортларда килгән иптәшләр күреп торасыз, теге менә тиресенә этеп чыгарабыз бит, ошага, конечно, безнең сложность шунда. Пока не белән механизм дип әйтәйем, гармонизация белән салып булмый, дигәндә ямнарга кирмәле түгел, ямнарны бетонировать эшләгәчтән ансыда дәнеше булыр инде. Дайны зал 16 башка исәпләнгән бит инде, шунда ук молочный блок, охладительләр тора, ассимилятор булмаса, булмасын, учетчица булмаса, ветеринар булмаса, юл булмаса, специалистлар булмаса, короче, бөтен шартта анда бу нигә килгән. Су эштә бит инде, кышкына отопление эшләп тора дигәндәй, аерттык, конечно. Бәйт кәҗәйн маллар җылы су эчәләр. Аны башка инде. Отлар бар да һәм тоналар бар дип әйтәбез. Тоналар бузаулар инде. Тагын бер корпусында бузаулар, 5 бузаулар, насыл теге 5-кә кадәр бузаулар калганнар барысы да тышта. Бүгенге көндә хуҗалыкта 433 баш эре мөгезле терлек асрала. Шуларның 164 башы савым сыеры, 28 баш ат исәпләнә. Фермада 17 кеше хезмәтен сала. Маллар ясалма орлыкландырыла. Бу җаваплы эшне Илмира Рахимова алып бара. Һәр баш малны уңышлы кышлату өчен 55 центнер азык берәмлеге хәзерләнгән. Бу күрсәткеч районда иң югарылар исәбендә. Ләкин мал азыгы җитәрлек күләмдә булуына карамастан, хуҗалыкта сөт җитештерү түбән булып кала. Һәм әлеге проблеманы чишү максатында киләчәктә нәселле маллар сатып алырга планлаштыралар. Киңәшмәдәгеләр мал асралучы тораклар, сөт сау блогы, ясалма орлыкландыру техника һәм башка бүлмәләрне карап чыкты. Арытаба чорадагылар хуҗалыкның машина трактор паркында булды. Әйтергә кирәк, хуҗалык һәр елдагыча районда иң беренчеләрдән булып язгы чәчү кампаниясына әзерләнеп, беренчеләрдән булып тракторлар һәм прицепларның дәүләт техник карауларын үтте. Хуҗалык эшчәннәре бүгеннән язгы чәчү эшләренә чыгарга әзер. Техникалары кадрлар белән комплектланган, орлыклар, ягылык малый материаллары җитәрлек күләмдә тупланган. Чараның икенче өлеше Илеш авыл мәдәният йортында дәвам итте. Район авыл хуҗалыгы идарәсенең баш зоотехнигы Илнар Галимханов чыгышы терлекчелектәге 3 айлык эш нәтиҗәләренә багышланды. Җитештерүгә килгәндә, эше итәгендә 60,751 центнер сөт җитештерелде. Былтыргы уровеньга караганда 7%. Или 3871 центнерга артыграк. Шулай средний удай бер сыйра караганда былтыргы уровеньмен чагыштырганда 86 килога артыграк. Бу инде 859 кило булды бер сыйрда, или 11%. Шулай безнең сыйр саны артыграк былтырга караганда 81 башка, бузау алу былтырга караганда 106 башка артыграк, или 100 сыйрга бөлгәндә инде 4 башка артыграк булып чыга. Шулай средний суточный примеса килгәндә, ул район буенча 627 граммга
тура келе жалғара ұшқанда енді сүт жетіштіру бойынша біздің енді бүтін үш қожалықта былтырғы уровеньға қарағанда кәмірек болып қала. Бұл енді біздің Илеш қожалығында 88% былтырғы уровеньға қарағанда, шуннан Уралда 97%, Ишқозда 66%. Бош зоотехник үз шығышында шулайық сүтнің сыйфатына толы анализ жасады һәм аның сыйфаты қанағатланарлық булмаган хуҗалык җитәкчеләренә эшне контрольдә тотарга чакырды. Шарада эре мөгезле терлекләрне һәм атларны чиплаштыру, бозауларның мөгезләрен яндыру турында ветеринария станциясе начальнигы орынбасары Илсияр Аюпованың гыйнвар-февраль-март айларында хуҗалыкларда малларны ясалма орлыкландыру торышы турында мәгълүмати консультация үзәге учреждениесенең директоры Рибгат Кадыргыловның чыгышлары тыңланды. Район авыл хуҗалыгы идарәсенең баш агрономы Сергей Пискарев хуҗалыкларның язгы кыр эшләренә әзерлеге турында информация белән чыкты. Һәр каралган мәсьәләгә карата авыл хуҗалыгы идарәсе начальнигы Илдар Набиев йомгак ясады. Бүгенге көнне ремонт техники, техосмотрны кыскача гына әйтсәк, 100% үтеп баралар безнең. МТС Илеш менә бүген күрдек, Маякта, Максимгоркида, Мусагәрәйдә, Урожайда, МТСта 63 бүген тәмамланды. Безнең основной техникасы әзер. Киңәшмәне алып баручы район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин үз фикерләрен җиткереп, киңәш тәкъдимнәрен белдерде. 8 апрельдән 10 апрельгә кадәр язгы чәчүдә катнашучы техникалар әзерлеге буенча хуҗалык ара тикшерүләр башлануы, 12 апрельдә чәчүгә кагылышлы мәсьәләләр буенча Илмир Ихсанов крестьян фермер хуҗалыгы базасында агроконференция үтүе турында хәбәр итте. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе. Чәчү 2019 мөһим кампанияга санаулыгына көннәр калып килә. Хуҗалык уңганнары бар көчне бүгенге көндә минераль ашламалар туплау, орлык агулауга, чәчүдә катнашасы техниканың ремонтын төгәлләү, хәзерлек эшләренә юнәлтсә, районда 3 хуҗалык, Урожай ширкәте 100 тонна орлык агулауга, Урал җәмгыяте 230 гектарда күп еллык үләннәрне, Үзәк МТС җәмгыяте 80 гектар майданда уҗым культурасын тукландыру хезмәтен үтәгән дә инде. Урал җәмгыятендә башкарылган эшкә килгәндә 130 гектарлык майдандагы күп еллык үләннәрне тукландыру хезмәтен Туман агрегатында Радик Шәйхлисламов үти. Ул 1 гектарга 65 килограмм карбамид минерал ашламасын кертә. МТЗ 82 тракторында Ришат Нәбиев кырга минераль ашлама ташып, агрегатны тулыландырып тора. Бүген инде егетләр 110 гектар майдандагы көздән чәчелгән арыш культурасында тукландыруга төште. Язгы шимбә иртәсендә 6 апрель көнне Илеш районы 1-нче гомум республика мәсенә кушылды. Авыл урамнарында бик җанлы, бар тарафтан дәртле музыка яңгырый, җылы кояшлы һава торышы нәтиҗәле хезмәткә өндәп тора. Илешлеләр республика җитәкчесе Ради Хабировның экологик өмәләр турында кабул иткән карарын шулай актив хуплады. Эшкә күбрәк халыкны җәлеп итү максатыннан бөтен район буенча листовкалар һәм игъланнар таратылды. Социаль челтәрләр ресурслары кулланылды, җирле масса күләм мәгълүмат чаралары җәлеп итилде. Нәтиҗәдә илешлеләр, төрле һөнәр ияләре, төрле буын вәкилләре барысы да туган ягын чистарту өчен көрәшкә берләште. Дон монументында эш хәтәр кайный. Җиңүчеләр буыны сугыш ветераннары Тимирзадә Мөсәллимов, Фәһим Гафаров, Риза Хакимов һәм башкалар тырма һәм сибертке белән коралланган. Әйе, яу фронтымы, эш фронтымы, алар һәр вакыт алдынгы сафта. Субботник дип Владимир Ильич Ленин башта йөргән. Шул субботник калдын ул. Менә җылда киләбез инде шул тазартырга. Ора тирәнне тазарткач, күңелле булып китә, үзеңә дә рәхәтне яшәсе килеп китә. Менә 96 яшькә, һаман шунда килеп, шушы чүпләрне тазартып, шушы мин тазартып китәсе килә инде. Бүлдәләре мен булып, үзебез барыбыз да исән булып, тагында шундай
Көмек илмәдә был эшләргә насип итсен Ходай. Ике тапкыр Советлар Союзы герое Муса Гәрәев музее районның иң истәлекле урыннарының берсе һәм илешлеләр аны аеруча кадерлей. Биредә мәдәният бүлеге хезмәткәрләре скверны чистарту, карт агачларны кисү белән шөгыльләнәләр. Өмәчеләргә позитив кәеф өстә баян көйләре яңгырап тора. Шунда ук самавардан чәй, татлы ризыклар белән табын оештырылган. Районыбыз матур булсын дип, бүген теләп өмәгә чыктык. Көннәр бик матур, ямьле. Дальше да районыбыз шулай матур булсын, илләребез тыныч булсын, күкләребез аяз булсын. Шунсы сөенечле үсеп килүче буында гомум эштән читтә калмады. Район үзәгендә дә, авылларда да барлык мәктәпләр территориялары укучыларның тырышлыгы белән тәртипкә китерелде. Без бөтен мәктәп белән өмәгә чыктык, эшкә өйрәнәбез, көн якты, матур, бөтен балаларның эшәсе килә. Без өйгә кайткач, әниләр белән бакчаларны тазартабыз. Безнең 5нче класста 12 бала бар. Без барыбыз да зур теләк белән, шатлык белән авыл, мәктәп биләмәләрен җыештырдык. Авылның матурлыгы, чисталыгы ул безнең өчен кирәк, безнең киләчәк өчен. Өмәдә катнашучыларга төсле бейсболкалар, эш перчаткалары таратылды, кирәкле барлык җиһазлар тапшырылды. Традиция буенча беренче чиратта хезмәт коллективлары үзләренең эш урыннары тирәсен тәртипкә китерде. Бүген без уют һәм жилсервис җәмгыятьләре эшчәннәре белән бергә, эшчеләре белән бергә 6 апрельдә республикабызда игълан ителгән шимбә өмәсенә чыгабыз. Үзебезнең оешмабызның территориясын җыештырабыз. Иң беренчедән Ошы елгасының яр буйларын тазартып, чистартып, агачларны, порыселләрне кисештиреп, ботакларны кисештиреп, тазартып, агачның стволларын агартып куярга ниятибез. Бүген безнең оешмабызда 40 кеше эшли. Шуларның барысы да оешмада актив катнашыр дип уйлыйм. Шуңа күрә барыгызны да чакырам. Шимбә оешма өмәсенә күркәм бердәмләп чыгарга эшкә. Көріп тұрасыз, коллектив өзіміздің контролдың түзіклендірі, матурлай. Бір бригада біздің ішлей лесопосадкада, ағаш лесопосадканы чистарту үлішінде ішлейді. Бір бригада юлларда кетті столпларны, павильонларны, остановкаларны бұярға. Шунан енді 3-ші бригада шап кетті әлі ямышный ремонт. Шул бүтін үшінінде бүтін коллектив 100% негізінде шықты. Өзіміздің территориябызны түзіклендіріп, түзік үйтіп, шынапта республикабызны чистарак итеп, матуррак итеп, һәм инде шушыны чистартканнан шушылай чиста итеп тотырга насип итәбез дип торабыз. Ел сайын районда елгаларның яр буе территорияларына аерым игътибар бирелә. Мәсәлән, Мәгариф идарәсе һәм Башкортстан Республикасы буенча федераль янгынга каршы хезмәтенең 18-нче отряды хезмәткәрләре Ачы елгасы ярларын чистартуга тотынды. Матур яз вакытлары җиткәч, яз айлары җиткәч, без инде традиционно үзебезнең управление образования коллективы белән елдагын көз булса көз, яз булса яз, шушы матур субботникларга һәр вакытта да бик рәхәтләнеп, шатланып, зур кәеф белән чыгабыз. Бүген дә инде карап торабыз, безнең бөтен үзебезнең коллектив белән чыктык. Бу инде 50-дән артык кеше безнең, монда инде безнең мәктәпләрдән дә әзрәк кушылдылар. Барыбыз да шушы үзебезнең Еркей утасыннан уза торган бик матур Ачы елгасы бар. Шушы Ачы елгасының тирә якларын һәм дә инде аларның ярларын куаклардан кирәкмәгән һәм дә инде көздән калган яфраклардан чистарту эшен алып барабыз. Барыбыз да бик шат күңелле, югары кәеф белән эшлибез. Инде мәктәпләргә килгәндә безнең бар коллективларда бүген шулай субботникта bu инде балалар коллективы да, әти-әниләр дә чыктылар, һәм дә инде укытучылар да үзләренең территорияларын җыештыру эшләрен алып баралар. Очищаем берега от зарослей, приводим культурный вид, чтобы приезжающим гражданам других населенных пунктов было приятно смотреть на наш благоустроенное село. Я считаю, мы считаем все, что такие субботники нужны, так как чистота
и благоустроенность сел, городов, всех населенных пунктов зависит прежде всего от их жителей. Илеш урманы дәүләт унитар предприятиесе коллективы алдында да бу көнне катлаулы бурыч торды. Ул да булса Югары Яркәй авылына кергәндәге территорияда корыган агачларны кисеп түгү, җирне чүптән арындыру. При въезде около села Верхний Яркей мы вырубаем сухостойную древесину. Древесина, она пилится здесь законно. Провели целое лесопатологическое обследование в прошлом году. И вот эту сухостойную древесину мы убираем. Коллектив очень, я говорю, очень дружно. Где-то 24 человека у нас здесь работает. На данном участке 15 человек. Остальные работают на территории, очищают территорию лесхоза. Икенче санлы балалар яшь үсмерләр спорт мәктәбе территориясында чын хезмәт һәм чисталык бәйрәме оештырдылар. Купол неба большой и звездный снежный, как здорово, все мы здесь сегодня собрались. Качнется купол неба большой и звездный снежный, как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Әйтергә кирәк, илешлеләрнең күбесе өмәләрне традицион мөһим чара дип саный. Алар экологик культур үсешенә ярдәм итә һәм туган район өчен хезмәткә кешеләрне берләштерә. Яркәй авыл территориясында 107 предприятие организация дәррәү күтәрелеп бүгенге көндә субботникка өмәгә чыкты. Әлеге моментта 17 единица техника Яркәй авыл территориясында йөри. 4300-дән артык кеше бүген безнең катнаша субботникта. Әлеге моментта Яркәй авыл урамнарын һәм елга буйларын һәр организация предприятиягә бүлеп бирдек. Без алардан ярдәм сорадык, субботникта ярдәм итәргә. Алар каршы килмәделәр. Иң күңеллесе кичтән минем территория кая күрсәттегез, каян башлана, кайда нәрсә эшләйбез дип күп организациялар безгә мөрәҗәгать итте. Бу көнне барлык авыл биләмәләрендә яшәүчеләр дә үз территорияларын җыештыруга бар көчләрен салды. Билгеле, Ырсай авылы халкы һәр вакыт хезмәт сөючәнлеге һәм бердәмлеге белән аерылып тора. Һәр өмә биредә бәйрәм кебек үтә. Безнең Ырсай авыл советы биләмәсенә караган оешма учреждениеләр бүген барсы да субботникка чыктылар. Бүгенге көндә инде без мәктәп коллективы, укучылар белән, авыл советы работниклары белән, почта, медпункт, шулай клуб работниклары белән менә юл буе тазартырга чыктык инде. 4 километрда корыган агачлар киселеп, ботаклары җыелып, алар яндырылып бара. Арттан инде әкренләп үзебезнең пожар депосына утынын алып барабыз. Бүгенге көндә инде менә әле 2 техника ташый, һәм инде 1 техника аны төяп тора. Бүгенге көнгә әлеге вакытка 6 трактор, 6 юл утын кайтарылды, һәм инде ул тагын да дәвам ителәчәк. Без аны әйтәсем килә, ел әйләнәсенә 23 тапкырда шушындый субботниклар оештырып, халыкны җыеп алып чыгабыз. Бөтен эшчеләр дә үз эш урыннарында майштырлар подразделениялар, бу безнең инде основном ферма территориясы, матама территориясы, амбар территориясы, бухгалтерия кызлары үзләренең управленияларын штабтылар. Безнең ферма территориясын җыштыруда инде оештыруда үзләренең коллективын җыйган Закиров Илдар, ферма, зоотехник Артур Галимов, шуларның җитәкчелегендә өмә оештырылды. Һәм мотор иттереп территориядан чистартып чыктылар. Матама территориясына килгәндә безнең инженер Ринат Давидович, бригадирлары Салим Азамат, булар үзләренең механизаторларын җыеп, бөтен матама эшен матаманың тышын территорияларын бешүпчәләрен җыштырдылар, бик мотор итеп өмә оештырдылар. Өлгөр ырсайлылар тырышлыгы белән Нур мәчете тирәсе бердәм эштән соң тагы да нурланып китте. Капка төпләрен, юл буйларын, мәчет кырын, зияратларны әйтүне көтеп тормый инде безнең халык элеккечә корал ала да, җыштырырга бара. Алай ул яктан безнең халык бик күркәм йөри, әйбәт. Аллаһка шөкер дияргә кирәк. Киләчәктә шулай булса иде. Бергә ул бит әле эш кенә дә түгел, бергә җыелышып, бергә шунда сөйләшеп, аралашып яшәүдә үзе бер матурлык.
Үрмәт авыл биләмәсендә дә тырма сібіртке белән коралланган кешеләрнең зур активлыгын күзәтергә мөмкин иде бу көнне. Биредә кипкән агачлар, пычрак һәм чүпкә каршы көрәшкә 70-тән артык кеше чыккан. Бүген бар үрмәт халкы дисәк тә була. Субботникка җыелдык. Менә мин үземнең трактор белән җәрдәмгә чыктым. Илдар Алфафович эндәште. Бар авылны җыйды. Мәктәп балалары белән бергәләп матур итеп субботник үткәрдек. Менә барыгыз да күреп торасыз. Авыл матурайып, җәмләнеп кала. Безгә карап бүтәннәр дә кушыла. Авыл буенча йөрсәгез, менә һәрберсе уже капка төпләрен тырмаштыра. Барыбер шул күңелле язгы бер эш булып тора ул. Шулай итеп, беренче гомум район өмәсе гөрләп үтеп китте. Башкарган эш күләме бик зур. Барлыгы 290 тоннадан артык чүп түгелде. Район барлык авылларда шактый матурланып, ямьләнеп калды. Һәм бу инде зур санитар чарада катнашкан 11224 кешенең һәрберсенең өлеше. Барлык халык, балалар, ветераннар, предприятия, организациялар дәррәү күтәрелеп, шушы мероприятиега оешты, чыкты. Бүгенге көнне район территориясендә парклар, скверлар, шулай ук лесополосалар, объектлар территориялары, елга буйлары барысы да тазартылачак, тәртипкә китереләчәк. Без инде районда барыгызны чакырабыз шушы субботникларга, беренче оештырылган быелгысы елны субботникларга дәррәү катнашырга, берлектә күтәрелеп чыгарга һәм әйтергә кирәк, без инде районда конкурс объявиттек, ничек булган һәм субботниктан соң ничек тазарып, чистарып калган дигән. Шуның буенча үзегезнең фотографияларыгызны, информацияларыгызны муниципаль районга җибәрүегезне сорайбыз. Без күләмле генә призлар, подароклар әзерләдек район исеменнән. Район хакимияты тарафыннан оештырылган бәйгедә теләгән һәркем, һәр оешма предприятие катнаша ала. Моның өчен җыештырасы территорияны, ихатаны тазарту эшен башкарганчы һәм эштән соң фотога төшереп алырга кирәк. Ары таба инде 15 апрельгә кадәр Instagram социаль челтәренә «Было стало Илишевский район» дигән хэштег белән элергә һәм нәтиҗәләрне көтәргә кала. Киләсе өмә 13 апрельгә планлаштырыла. Тазарту һәм төзекләндерү эшләренә барлык илешлеләрне чакырып калабыз, чөнки бу игелекле эшкә беркем дә битараф калырга тиеш түгел. Алина Хадимуллина, Айгөл Муллаянова, Луиза Шарафеттинова, Илеш телерадиокомпаниясе. 7 апрель бүтән җир шары сәламәтлек көнен билгеләй. Ел сайын сәламәтлек көнне аерым бер проблемага багышланып үтә. Хәзерге заманда халыкның аз хәрәкәтле яшәү рәвешен исәпкә алып, быелгысы елны сәламәтлеккә табан 10 000 адым дигән исем астында үткәрделәр. Беренче санлы яшүсмерләр спорт мәктәбе дә әлеге сәламәтлек акциясына кушылып, өлкән яшьтәге спортчылар өчен күңелле һәм фәһемле чара узды. 1950 года была основана Всемирная организация здравоохранения, и с этого момента ежегодно проводится Всемирный день здоровья. Но отрадно, что не только дети и молодежь занимаются у нас в спортивных школах физической культурой и спортом, но вот вы, наше старшее поколение, показываете нам большой пример по ведению здорового образа жизни и пропаганды. Я хочу всем вам пожелать здоровья, вам и вашим близким, благополучия, счастья вам и мира во всем мире. Йөрәк кеше организмының төп моторы һәм ул сәгать кебек төгәл эшләсен өчен, йөрәк кан тамырлары авыруларын булдырмау өчен ниләр эшләргә кирәк икәнен район үзәк дәваханасыннан кардиолог Алсу Иламанова аңлатып үтте. Эволюция создала наших предков какими активными. Они сами ходили на охоту, добывали, собирали с деревьев фрукты и овощи, поэтому надо с этим гиподинамией бороться. С чего же начинать? Вообще, какой вид спорта считается полезным для сердечно-сосудистых систем и вообще полным для организма? Исследования провелись, и долгое время же считалось, что это бег. Все бежали, говорили, бежим от инфаркта. А сейчас уже говорится, уже много исследований провелось. На первом месте стоит, как вы думаете, какой вид спорта?
Нет. Теннис, представляете? Теннис, вот, работа, то есть работают вот эти мышцы, кровоснабжение органов, жизненно важных органов сохраняется, поэтому и это снижает общую смертность на 38%, а сердечно-сосудистой системе более 50%. Поэтому и на втором месте, какой вид спорта думаете? Гимнастика. Засомневались уже все. Плавание, то есть тоже работает вот эти мышцы органа. И на третьем месте ходьба. Бег на четвертом месте, но ходьба идет на уровне с плаванием, если идет скандинавская, то есть работают вот эти мышцы. С чего же начинать вообще? Вот сидели и начали заниматься спортом, это тоже очень плохо влияет на организм, это получается стресс для организма, поэтому главное учитывать свой пульс. Нормальным считается пульс, когда оно не превышает, 200 минус ваш возраст. Например, сколько вам лет? 60. Ваш пульс при ходьбе не должен превышать 140, то есть 200 минус 60. 140, если выше, уже получается нагрузка на сердце, и надо следить. Сбавить темп и там посидеть, отдохнуть. И если у кого-то ишемическая болезнь сердца имеется, ориентироваться на одышку или боли за грудиной. Табиб-кардиолог шулай ук дәваханада узган сәламәтлек марафоны дип аталган чара хакында сүз йөртте. Әлеге марафонга кушылган һәркем берничә атна дәвамында табиб күзәтүендә индивидуаль рәвештә бер диетаны саклап, физик күнегүләр эшләп сәламәтлеген ныгытырга мөмкин. Моның өчен кардиолог Алсу Иламановага мөрәҗәгать итәргә кирәк. Эндокринолог Альфия Шагапова шикәр диабеты кебек авыру хакында сүз йөртеп, туклану, актив хәрәкәтләнү кирәклеген тагы бераз сызыклады. Вы должны вообще сахар контролировать хотя бы раз в год, сдавать сахар. Нормы сахара все знают. Наташак, у вас сахар должен быть меньше 5,6, а после еды меньше 7,8. Также я говорю своим пациентам, это не только там лечение в таблетках и инсулин, это больше двигаться. Я своим пациентам больше говорю, чтобы они занимались скандинавской ходьбой, то есть это, например, вечером хотя бы 2 круга сделать с палочками, пройтись. Также говорю про питание, то есть на лечение таблетками инсулина сахара у вас не будет стабильно, нужно правильно питаться. Если даже нет сахарного диабета, все равно вы должны правильно питаться. Это должна быть гипокалорийная диета. Если есть лишний вес, если есть в анамнезе то, что кто-то у вас в роду болеет диабетом, вы обязательно должны контролировать сахар каждые полгода. По утрам каши, пусть будет кусок хлеба, творог, яйца. А в обед такой легкий суп, то есть нежирное мясо и меньше мучного вам нужно есть. Ары таба дәвалау физик культура буенча инструктор Әлфия Хакимова җитәкчелегендә апалар шәп кына физик күнегүләр эшләп алды, тәннәрен җылытып җибәрде. Это антистрессовое тоже упражнение, это нам понадобится. Вдох сделали и на выдохе с произношением ха, не ха, а ха, раскрываем ладошки. Ух, какие молодцы! Вдох! Ха! Еще разок! Стираем! Ушки потянули. Тянем, тянем, тянем ушки. Теперь себя полюбили за это, что мы занимались гимнастикой, какие мы хорошие. Всегда надо хвалить себя.
И похлопали. Билгеле булуынча, беренче санлы спорт мәктәбендә балаларга, яшь үсмерләргә спорт белән шөгыльләнү өчен бор шартлар тудырылган. Шуның белән бергә өлкән яшьтәгеләргә дә зур игътибар бирелә. Менә инде берничә ел рәттән ветераннар тренер Эльмира Хафизова җитәкчелегендә тренировкага йөреп, сәламәтлеген яхшырта. Mana шушы физкультура дәресләренә йөрергә шул хәтле зур желание белән йөрибез, шатбыз. Шундый возможность безгә бирә йөрер өчен. Менә миңа 80 яшь тулды, үземне 60 яшьлек кебек хис итәм шушы занятияларга килгәч. Менә үзебезне сораштырабыз, грипп белән чирләгәнбезме дип, беребез дә чирләмәгәнбез шушында йөргәннәр. Шуңа менә без бик нык канәгать, менә безнең государствога рәхмәт, шушындай возможность бирә олуг яшьтәге кешеләргә йөрер өчен. Дальше да шулай булсын иде безнең теләк шул. Хафизова Эльмира шундый добродушный кеше, культурная такая, воспитанная. Шул хәтле без аны уважать итеп йөрибез аңа. Аныңа да сәламәтлекләр телибез, чтобы безнең белән дальше да шулай гел эш алып барсын. Урамда очрашсаң да аны менә сөенеп китәсең, күрсәң, вообще положительный безгә влиять итә. Ашауны регулировать итәм. 30 еллап эшлим. Инде мин идәдә менә монда кайчак тукталып тора без занятиялар. Идә эшлим. Кич тояклар белән дә чыгып йөргәнебез булды. Менә быел йөрмәдем инде, иптәш булмады. Плаваниягә йөрибез, монда күбесе йөриләр бассейнга. Физзарядка эшләйем, физический эш белән алмаштырам физзарядканы. Элек ничек эшләгәнме, менә шулай эшләйем. Шуңа мин бик шатмын. Әлфия мұғаліміне рахмет айтам. Мен компенсационный перелом болды позвоночникта. Шунан аңа йөргә куштыларына физзарядканың файдасынан әйтәсем килә инде. 10 көн эчендә минем корсетны салдырып, аякка бастырып, ул йөртте инде. Шуннан монда йөри башладым Эльмирага. Менә хәзер 3 ел, 2 елдан артык 3 ел йөрим. Үзенә әйбәт хис итәм. Физзарядканың файдасы бар, йөрсеннәр. Рәхмәт барсына да. Тазалык теләйм бөтенезгә. Менә бик яны бик күңел итеп йөрибез. Бер туганнар кебек без, әйбәт каршы алалар. Бу школада да, спортивный школада да. Аларга рәхмәт хезмәт шунда эшләүчеләргә барсына да. Сәламәтлеккә табан 10 000 адым акциясына кушылып, апалар да саф һавага ашыкты. Бер-берсе белән шөкердәшеп, коммунистик урамы буйлап ял паркына юл тотты. Күпләр җәяү йөрү аяклар өчен генә файдалы дип уйлый. Аның исә бөтен организмга файдасы бар. Әйтик, күп йөргәндә умыртка баганасы тукымалары һәм буыннар ныгый. Җәяү даими йөргән кешеләрнең йөрәкләре яхшы эшли башлый. Организмнан холестеринны чыгара, кан басымы көйләнә. Көн дә урамда җәяү йөреп, керү, картаю процессын да акрынайта икән. Сәламәтлек һәм актив ял бәйрәме ветеран апаларга дәрт һәм көч өстәде. Без инде бар илешлеләрне сәламәтлекләренә сакчыл карарга, спорт белән дус булырга чакырып калабыз. Сәламәтлек барлык кеше өчен дә сатып алып булмый торган хәзинә икәнен истән чыгармыйча, һәр кешенең дә сау-сәламәт тормыш алып баруы бик мөһим. Сәламәт булыгыз. Алина Хадимуллина, Илеш телерадиокомпаниясе. Бөтен дөнья сәламәтлек көне уңайыннан физкультура сәламәтләндерү комплексында гимнастика буенча ярыш узды. Анда югары яркәйдәге беренче балалар һәм яшь үсмерләр спорт мәктәбенең гимнастика түгәрәгендә шөгыльләнүче балалар катнашты. Бирегә җыелучыларны спорт мәктәбе директоры Айдар Фәрхетдинов һәм район мәгариф бүлеге идарәсенең методисты Лилия Мөхәммәдуллина сәламләп, ярышта катнашучыларга уңышлы чыгышлар теләде. Иң беренче келәмдә тәҗрибә туплаган гимнастлар чыгыш ясады. Алар төрле яшь категориясенә бүленеп, үзара көч сынашты. Һәр чыгышка жюри әгъзалары үз бәяләрен биреп барды. Әйткәндәй, яшь гимнастлар елдан-ел устара, үсешә, келәмдә үзләрен ышанычлы хис итә, төрле катлаулы күнекмәләр өйрәнә, ленталар куллана, бер үзләре генә түгел, хәтта икешәрләп чыгыш ясый.
Ары таба келәмдә яңа гына гимнастика белән шөгыльләнә башлаган яшь гимнастлар, балалар бакчаларында тәрбияләнүче кызлар һәм малайлар күрсәтмәле чыгышларында үзләренең осталыкларын күрсәтте. Әйтергә кирәк, гимнастлар бәләкәй генә булуларына карамастан, берничә ай эчендә бик күп төрле күнекмәләргә, перекидка, мостик, стойка, шпагат һәм башка төрләрне өйрәнеп өлгергәннәр. Ә инде нәтиҗәләргә килгәндә, үз яшь категорияларында берешәрләп чыгыш ясаучылардан Азалия Муллаянова, Олина Сатлыганова, Саида Мустафина, Диана Мөхәммәтҗанова, Азалия Закирова, Аделина Ханова, Розалина Шаяхметова, Ильзира Насреддинова, Ясмин Яримова, Ильсаф Якупов, Ралина Фахрулина, Әдилә Шайхулина, Мәрьям Хәләпова, Лияна Баязитова, Аделина Биктимерова. Икешәрләп чыгыш ясаучылардан Алина Шарифуллина белән Арина Нургалиева, Юлия Хафизова белән Тоңсылу Хафизова, бер туганнар Камила һәм Әдилә Барамыковалар, Эльвина Ганиева белән Нурсана Ибрахимова иң-иңнәр дип билгеләнде. Барлык катнашучылар һәм призлы урыннарны алучылар грамоталар белән бүләкләнде. Әлбәттә, матур чараны карарга, яшь гимнастларга көч биреп торырга, аларның уңышларын уртаклашырга бик күп ата-аналар, карты әтиләр, дәү әтиләр дә килгән иде. Физкультура сәламәтләндерү үзәгенә килдек. Монда гимнастика буенча ярыш була. Внучкам, оногым Закирова Азалия 3 ел занимация итә шушында. Бик теләп йөри. Тренерлары Эльмира Назифовнага бик рәхмәтлебез. Ярышларга алып бара. Күптән түгел менә Октябрьский шәһәрендә урын алып кайттылар. Беренче урын. Шуннан Башкирский, Башкортстан талантлары барып кайттылар. Анда тоже урын алып кайттылар. Бик сөенеп йөри бала дальше да шушлай заниматься итсеннәр. Рәхмәтлебез. Яшь гимнастлар район җирлегендә генә түгел, республика киңлекләрендә яулавын билгеләде спорт мәктәбе директоры Айдар Фархетдинов. Сегодня в физкультурно-оздоровительном комплексе прошли соревнования по гимнастике, посвященные Дню всемирного здоровья в рамках празднования столетия Республики Башкортостан. Участвовало более 100 детей, которые занимаются в нашей школе под руководством 2 тренеров, это Хафизова Эльмира Назифовна и Акадуми Серафаритовна. Цель этих соревнований было то, чтобы родители увидели, с чего достигли их дети. В течение года они занимались упорно. В дальнейшем мы ставим задачу участвовать в республиканских соревнованиях более широко, но уже есть успехи, то, что мы уже ездили на некоторые республиканские соревнования. Вот мы готовимся 14 апреля поехать в город Уфу, где будем участвовать на этих соревнованиях. Сегодня пришло очень много народу, пришли родители, бабушки. Мы им благодарны, то, что они интересуются, смотрят своими детьми и то, что радуются им спортивным достижениям. Чара яшь гимнастларның флешмоб бию белән тәмамланды. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясы.
Открылся новый большой просторный магазин «Мегапланета» для всей семьи. Здесь представлена недорогая, комфортная, модная одежда и обувь для создания завершенного образа на любой случай, как для взрослых, так и для детей. Представлен богатый ассортимент мужской и женской одежды. Имеется отдел подарков, домашнего текстиля, а также игрушек. При покупке товара от 1000 рублей предоставляется дисконтная карта с 7% скидкой. Приходите, покупайте и экономьте. Магазин «Мегапланета» работает без выходных и без перерыва с 9 до 19 часов. «Мегапланета». Модно не значит дорого. Исәнмесез, хөрмәтле җыр-моңга гашыйк дусларыбыз. Илеш телевидениесе яна сезгә үзләренең гомер бәйрәмнәрен каршы алучыларны тәбрикләүче чын күңелдән котлаулар тапшыруын тәкъдим итә. Яратыгыз, яратылыгыз һәм саф хисләрегезне, изге теләкләрегезне якыннарыгызга җиткерергә ашыгыгыз. Бүгенге котлау хатыбыз Йонны авылында матур гомер кичерүче 80 яшьлек олы юбилейын каршы алучы Шәяхмәтова Сәнәдия Лутфулла кызына багышлана. Хат юлларына күчәбез. Бор табигать кышкы йокыдан уянган, шаулап сулар аккан, җылы яктан кышлар кайткан, агач бөреләре өлгергән иң гүзәл мизгелдә, нәкъ 80 ел элек, 1939 елның 10 апрелендә Илеш районы Йонны авылында Мәккия һәм Лутфулла Шәяхмәтовлар гаиләсендә безнең кадерле әнкәебез, нәнәебез Сәнәдия Лутфулла кызы Шәяхмәтова якты дөньяга аваз сала. Алар гаиләдә 3 кыз, Дөхидия, Фәрәхия һәм безнең әнкәебез бик уңган, тырыш булып үсәләр. Яшьлекләре сугыш елларына туры килсә дә, алар кыенлыклар алдында баш имичә, бар эшкә дә өлгер, җитез булып, гаилә корып, балалар үстереп, аларны укытып, башлы күзле итеп, әле дә кулларыннан килгәнчә балаларына, оныкларына ярдәм итеп яшиләр. Безнең кадерле әнкәебез безгә 5 балага гомер бирде. Әткәебез белән безнең һәрберебезне җил яңгыр тидерми, кадерләп, назлап үстерделәр. Олы тормыш юлына аяк басарга ярдәм иттеләр. Кызганычка каршы, язмыш әнкәебезгә бик күп кайгылар, иң ачы, иң авыр сынауларның берсе бала кайгыларында бирде. Күптән инде Газиз әткәебез безнең араларда юк. 3 ел элек 51 яшендә олы улы Альберт авырудан соң. Сөлек тәшәгендә 22 яшендә оныгы Артур фаҗигали вафат булды. Бу олы кайгыларны әнкәебез бик авыр кичерде. Без аларны һәр чак сагынып искә алабыз, юксынабыз. Тормыш дәвам итте. Әнкәебез бүген улларының, кызларының тормышта үз юлларын табып яшәүләренә, безнең балаларга, оныкларына, оныкларының балалары, оныкачларына сөенеп яши. Әнкәебез бүген Йонны авылында энекәшебез Роберт белән бергәләп тормыш йомгагын сүтә. Роберт туганыбыз Себер тарафларында эшләп йөри. Әнкәебез ихата тутырып кыш-кыртын үстерә, бакча карый, бәйләм бәйли, тулы тормыш белән яши. Дөньясы балкып тора. Әнкәебез безнең килгәнне зарыгып көтеп ала. Җитез генә итеп аш-суларын да әзерли, камыр ризыкларын да бик тәмле пешереп, матур табыннар кырып безне кунак итә. Ә без үз чиратыбызда кулларыбыздан килгәнчә ярдәм итәргә тырышабыз. Әнкәебез, нәнәебез янында булган мизгелләр сизелми дә үтеп китә. Теләгебез шул сиңа, кадерлебез. Сәламәтлегең нык булып, безне һәр чак шулай сагынып, җылы карашларың, тәмле ризыкларың, ихлас елмаюларың белән тагын бик күп еллар көтеп торсаң иде. Без дә сине шатландырып, сөендереп кенә яшәтергә тырышырбыз. Рәхмәт сиңа, әнкәй, барысы өчен дә. Олы юбилейың котлы булсын. Куанычлар гына алып килсен. 80 яшең, олы бәйрәмең. Сиңа бүген бүләк итәбез без матур теләкләрнең бәйләмен. Һәрбер иртә сине куандырсын, шатлык белән яңа таң атсын. Күзләреңне сагыш яме түгел,
şatlıq яшигін açılatsın. Bizning haqqa ishlagan bütün izgiliklerin için zor rahmat әнкәй. Biz seni bik нык яратабыз һәм сиңа карап сыкланабыз. Иң матур ихлас теләкләр белән барлык балаларың исеменнән кызың Ирина, анагың Милена. Матур һәм күркәм бәйрәмегез 80 яшьлек юбилейгыз котлы булсын, хөрмәтле Сәнәдия Лутфулла кызы. Тормышыгызда иң зур бәхет булган сөекле балаларыгыз шулай һәрчак яныгызда булсын. Киләчәктә дә сезне шундый җылы сүзләре, рәхмәтләре белән күңелегезне күтәреп торсын. Аяк-кулларыгыз сызлаусыз булсын, йөзегездән шат елмаю китмәсен. Юбилейгыз котлы булсын. Şeşlerinde ağardı dime Uyulaman gel farklılıkında Balında üsken şeşekler gibi Jayıldı gel senin yanıma Әнкәй қартаймалы Сен бит біздің Йөрәк жылысы Үтті ғүмірлерді Қайғырмалы Бізгәлі Гүрләп яшисің Бишік жырларым бізге жырладым Үстірдің бізіні сүйдің назладым Таралыштық біз түрлі яқларға Біз барыбызға рәхмәтлі сиңа Қартаймалы, әнкәй қартаймалы Сен бит біздің йөрәк жылысы Үтті ғүмірлерді қайғырмалы Бізгәлі гүрләп яшисің Dünyada var bit ənkəylər Saqlarga kirər bizge alarmı Partaymasınlar məngüge qalar Ənkəylər bizinin turmuşunun yəmi Partaymalı, ənkəy partaymalı Sen bit bizinin yürək жылысы Üttü ғүмірлерді қайғырмалы Бізгәлі гүрләп яши
Kартayma әлі Сен беті біздің Йөрәк жылысы Үтті ғүмірлерді Қайғырма әлі Бізге әлі Гүрләп яшисің Бізге әлі Гүрләп яшисің Қартайма әлі Әнекей қартайма әлі Живи, я кому сказала? И так из-за тебя опаздываем. Еще раз меня из-за тебя в школу вызовут. И в кого ты такой пошел? Ну купи, в классе уже у всех есть. У тебя же на прошлой неделе зарплата была. Хочу новый телефон. Специалисты телефона доверия окажут психологическую помощь родителям и их детям. Воспитывать сложно, позвонить легко. Я еще в детстве решил попробовать. Некоторые для крутости начинают это делать. Я не такой. Вообще часто этим занимаюсь, даже злоупотребляю.
Расслабляет хорошо, любой стресс снимает. Настроение поднимается. Теперь это мой стиль жизни, наверное. Бросать? Нет, бросать не могу. Да и, наверное, я не хочу. Наркотики убивают. Я выбираю спорт. Открылся новый большой просторный магазин «Мегапланета» для всей семьи. Здесь представлена недорогая, комфортная, модная одежда и обувь для создания завершенного образа на любой случай, как для взрослых, так и для детей. Представлен богатый ассортимент мужской и женской одежды. Имеется отдел подарков, домашнего текстиля, а также игрушек. При покупке товара от 1000 рублей предоставляется дисконтная карта с 7% скидкой. Приходите, покупайте и экономьте. Магазин «Мегапланета» работает без выходных и без перерыва с 9 до 19 часов. «Мегапланета». Модно не значит дорого. Шуның белән бүгенге тапшыруыбыз тамам. Таковы илишевские новости на сегодня. Мы ненадолго прощаемся с вами. Всего вам доброго!